Сәлем дуслар, сезнең экраннарда яшьлек тавышы тапшыруы. Һәм мин аның алып баручысы Мөнир Рахмаев. Иртәгә TMTV өчен зур вакыйга, каналыбызның туган көне. Шул сәбәпле без бүген Татарстанның заманча, якты төсләргә бай булган телеканал турында сөйләшәчәкбез. Киттек. Безнең куанышка каршы хит парадыбызда катнашырга теләүчеләр артканнан арта. Шул сәбәпле бүгенге тапшыруда без ике иң аз тавышлар җыйган резидент белән саублашырга тиеш. Кем бүген ярыштан төшеп кала? Җавап экраннарда. Бер бирелгән гомер кабатланмый, үткәннәргә кайту бар микән? Яшьлекләрне өзелеп сагынсак та бер сагыну үзе зар икән. Аккан сулар кебек гомер уза, артта кала яшьлек еллары. Бар килер идек бер мизгелгә, юк шул аның кайтыр юллары. Аккан сулар кебек гомер уза, артта кала яшьлек еллары. Бар килер идек бер мизгелгә, юк шул аның кайтыр юллары. Seni bik yarattam, oylayım seni canım gelgin Kaytarasam gille yanlarıma, sin kamanda mina bergene. Bu geletim hele aşulama, kişerinde zilhar hakuyi, beklenin Ике резидент китү белән ике резидент хит парадка аяк баса. Тапшыруыбызда нинди үрләр яулый алырлар икәне бары тик сездән тора. Премьераларны каршы алыгыз. Yalğız düşkəndür tanda, Qarada şul qırğazına, Minim həlimdə anla. Ağa sular, sularda bir yıldız, İkimiz ike yarda bir.
Алсу Валиуллина төгәл әйткәндә, ничек TMTV каналы белән танышканын хәтерләми. Бары тик TMTV калган каналлардан күпкә аерылып торганын билгеләп үтә ала. Алсуның җыры өчен тавыш бирергә теләсәгез, 1320 номерына тавыш 030 кодын язып җибәрегез. Раз, два, три. Галиев! Ох, уж сыйныф отряды булыр инде. Как субатар?
Алмаз Хасанов гомумән музыкаль каналлар белән бик кызыксына. Һәм вакыт булганда безнең каналны да күзәтеп барырга тырыша. Әлбәттә, яраткан тапшыруы яшьлек тавышы хит парады. Алмаз өчен тавыш бирергә теләсәгез, 1320 номерына тавыш 027 кодын язып җибәрегез. Biz bolsun deyip tırışıp gün itəbiz Doğası uğru taptanlarını ümit bilen kütəbiz Birge bir demlikte günne yemli buturmuş Bir verilgen hümmürdesi matur yaşarga tırış Birge bir demlikte günne yemli buturmuş Bir verilgen hümmürdesi matur yaşarga tırış Dostlar bulsun yanımızda İn yakınlar yeneşe Qanatlı bulğan xiyallar Valga şakrat indeşe Birge bir demlikte Günne yemli buturmuş Bir verilgen ömürdesi Matur yaşarga tırış Birge bir demlikte Günne yemli buturmuş Bir verilgen ömürdesi Matur yaşarga tırış Birge bulik, birden bulik Tırmışlarını gül idik Bəxti şadlıqları bilen Birge ömürler kütik Birge bir demlikte Günne yemli buturmuş Bir verilgen ömürdesi Matur yaşarga tırış Birge bir demlikte Günne yemli buturmuş Bir verilgen ömürdesi Matur yaşarga tırış Bir verilgen ömürdesi Matur yaşarga tırış Matur yaşarga tırış Алмаз Хасанов Айсел дуэты TMTV каналы хакында интернет аша белгәннәр һәм каналыбызга кайнар котлау сүзләрен җиткерәләр. Гүзәл дуэтның җыры өчен тавыш бирергә теләсәгез, 1320 номерына тавыш дип башлап 028 кодын язып җибәрегез.
хис мине исерде, көтем аны, көтем кичерде. Төшләремә керә шул егет, хыял канатында тибрәтә. Бу татлы хис мине исерде, көтем аны, көтем кичерде. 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 Төшләремә керә шул егет, хыял канатында тибрәтә. Бу татлы хис мине исерде, көтем аны, көтем кичерде. Төшләремә керә шул егет, хыял канатында тибрәтә. Бу татлы хис мине исерде, көтем аны, көтем кичерде. Фарзалия һәм Денис Ибракимовлар каналның нинди тапшыруын аеруча яратып караганнарын төгәл әйтә алмыйлар. Чөнки күп вакытны гастрольләрдә үткәрәләр. Шул сәбәпле телевизор карап утырырга вакытлары җитми. Иң мөһиме, алдагы көннәрдә дә безне иҗади җимешләре белән куандырып торсыннар. Ә сез, кадерле тамашачылар, тавышларыгызны кызганмагыз. Bir tomchida irham xotin, xilliqlar bir g'adati bir. Ikkovni bir butun ikkan, Ikkovni bir butun ikkan, yurgan bir muhabbati bir. ikkovni bir butun ikkan, Ikkovni bir butun ikkan, yurgan bir muhabbati bir. Bu dunyoda biz tek quvnaq, g'umrlarning qadrin bilib, so'nggi qobat yaratganiday, suyib yashib. So'nggi qobat yaratganiday, suyib yashib. Яшәсәк без хатын муен, İrat gül başlar bulub, yurtta bulur baylık mulluk, yurtta bulur baylık mulluk, muhabbet hem tatuluk. Yurtta bulur baylık mulluk, yurtta bulur baylık mulluk, muhabbet hem tatuluk. Bu dünyada biz tek quvnaq, g'umrlarning qadrin bilib, so'nggi qobat yaratganiday, suyib yashib. So'nggi qobat yaratganiday, suyib yashib. Татулыкка ни җитә дип, җырлап яшәп ятабыз. Мин хатынның, мин хатынның, мин иремне, үлепләр яратабыз. Мин хатынның, мин хатынның, мин иремне, үлепләр яратабыз. Бу дөньяда без тик quvnaq, g'umrlarning qadrin bilib, so'nggi qobat yaratganiday, suyib yashib. Bu dünyada biz tek quvnaq, G'umrlarning
яратканда сөйіп яши, сөйіп яши. Келесі резидентыбыз Марсель Месавиров шын көңілінен біздің каналны якынлашып келуші туған күні белән тәбрик итә. Һәм TMTV-ның тамашачылары артсын дигән теләктә кала. Сіз аның тюльпаннар җыры өчен тавыш бирергә теләсәгез, 1320 номерына тавыш 029 коды белән SMS хәбәрләр җибәрегез. Сеңдәме язгы тюльпан тотып, келгән идем тәкъдим ясарга. Мин бәхетле бар синең белән, бу тормышка аяк басканга. Тюльпаннар ул безнең сөйгеле, яз сулышы һаман исемдә. Тюльпаннарга күмәмәле сине, тагын бер кат туган көнеңдә. Тюльпаннар ул безнең сөйгеле, яз сулышы һаман исемдә. Тюльпаннарга күмәмәле сине, тагын бер кат туган көнеңдә. Белем җаным зәңгәр күктә безгә, уртак язмыш язып куйганнар. Туй көне без белән котлап сиңа, бүләк итәм кызыл тюльпаннар. Тюльпаннар ул сөюебез гөле, төшләремдә түгел өнемдә. Тюльпаннарга күмәмәле сине, тагын бер кат туган көнеңдә. Күзләреңә карыйм нурлар уйный, йөзләреңә карыйм чибәрсең. Еллар үтә мәхәббәтем сүнми, син һаман да миңа кирәксең. Тюльпаннар ул безнең сөйгеле, яз сулышы һаман исемдә. Тюльпаннарга күмәмәле сине, тагын бер кат туган көнеңдә. Тюльпаннар ул сөюебез гөле, төшләремдә түгел өнемдә. Тюльпаннарга күмәмәле сине, тагын бер кат туган көнеңдә. Тюльпаннарга күмәмәле сине, тагын бер кат туган көнеңдә. Тагын бер кат туган көнеңдә. Венера һәм Регина Ахмеровалар өчен TMTV яраткан каналларының берсе. Кызлар каналдан өр-яңа матур клиплар күзәтеп барырга яраталар. Игезәкләребез каналга иң изге теләкләрен җиткерәләр һәм сездән SMS хәбәрләр көтеп калалар. Каршы алыгыз 3нче урынны ялаушы клип. Бәйрәм итә торган көн, нинди бәйрәм.
жырғаланар. Тахир Сафиуллин ТМ-ТВ каналы турында интернеттан біліп алған. Шул вакыттан бирле каналның тугры тамашачысы булып тора. ТМ-ТВ миңа бик ошый. Ул заманча канал һәм Татарстанның калган каналларыннан күпкә аерылып тора, дип сөйләде Тахир. Аның өчен тавышларыгызны кызганмагыз. Сезнең экраннарда икенче урынны ялаучы клип. Sen yanımda bulsan, nazlarını duysan, hıyal qanatlana barı ige bulsan. Sen yanımda bulsan, nazlarını duysan, hıyal qanatlana barı ige bulsan. Nazlarını duysam, hıyal qanatlana barı ige bulsan. Sen yanımda bulsan, nazlarını duysam, hıyal qanatlana barı ige bulsan. Diləşək, biləm gün kiləşək. Ol bir dügünəşək, mənim qədrimni şul şaqı diləşək. Sen yanımda bulsan, nazlarını duysam, xıyal qanatlana barı ige bulsak. Sen yanımda bulsan, nazlarını duysam, xıyal qanatlana barı ige bulsak. Sen yanımda bulsan, nazlarını duysam, xıyal qanatlana barı ige bulsak. Sen yanımda bulsan, nazlarını duysam, xıyal qanatlana barı ige bulsak. Рамилә канал турында кайдан ишеткәнен хәтерләми. ТМ-ТВ ничектер үзеннән үзе тормышымда барлыкка килде, дип сөйләде ул. Каналыбызны гел күзәтеп бара дип әйтеп булмый. Еш кына аның вакыты җитми. Рамилә өчен SMS хәбәрләр җибәрергә онытмагыз. Беренчеләрнең беренчеләре лидер клип котлыйбыз.
Хит парадыбыз ахырына якынлашты. Яңа тавыш бируне ачык дип игълан итәсе вакыт килеп җитте. Яраткан резидентыгызга беренчелекне яуларга ярдәм итегез. Һәм безнең каналны күзәтеп барыгыз. ТМТV каналы яңа йолдызлар яндыра. Безнең белән бул, безнең белән җырла. Мин Мөнир Рахмаев, сезнең белән саулашам. Пока. Алып баручыларның кызыклы образы өчен supercostume.ru кибетенә рәхмәтебезне белдерәбез. Supercostume.ru'да карнавал костюмнарының, аксессуарларының киң ассортименты. Белешмәләр өчен телефон 226 40 90. Наконец-то и в Казани появился учебный центр, в котором можно воплотить свою мечту и стать профессиональным визажистом. Центр Makeup Ателье – это школа международного класса, и здесь мы не только готовим профессионалов высокого уровня, но и даем возможность повышать свою квалификацию уже работающим визажистам. Центр Makeup Ателье.